Лилия Гемадинова бізге Мальдив отрауларынан туп-туры біздің Татмедиаға қойтып түшті. Нешегірек қойтып жеттігіз, нәрселер көрдің, ялың неше қызды? Ял бик шәп үтте, гаиләм белән, балалар белән, тормыш иптәшем белән барып кайттык, бик ошады. Әлбәттә инде бу теге Мальдив ул бит инде исем нарицательный шикелле, анда бару һәркем өчен ул ниндидер хыял булып тора. Минем өчен дә ул хыял булды. Һәм инде мин аны быел чынга ашырдым, Аллага шөкер, үзем генә түгел, гаиләм белән. Бик ошады безнең утрауыбыз. Шул отель инде ул, бер утрауда бер отель урнашкан. Безнең утрау янәшәсендә ташбакалар яши, алар яшьләре һәм инде размерлары 1 метрдан артык. Шундый зур ташбакалар йөзеп йөри анда. Менә 5-6 метрдан ераклыкта ярдан күреп балаларны. Алар шулай яшиләр. Без инде шунда снаряжениелар алып, маскалар, снорклинг белән аларны карап йөрдек. Алардан башка скафларны да күрдек, акулаларны да күрдек. Һәм дә инде бер шундай ни булып чыкты инде. Мин үземнең телефонымны батырдым суга. Төшереп шундай бер нәрсә булды. Ләкин инде аңа карамастан эш телефоным янымда байды. Аллага шөкер. Шуңа күрә кайту белән яңасын алдык. Аллага шөкер. Тегесен рәтләр без юкмы белмим инде. Үзең алдыңмы, ирең белән иттең яңасын? 50-50. Ага. Шулай. 50-50.